Сәлам, дуслар! Без Фәрхәт һәм Фәрхәт. Ничәнче чыгарылыш әле безнең? 17нче чыгарылыш. Киттек! Беләсезме, музыкада яңа юнәлеш барлыкка килгән. Сәлам, чуваклар! Татар панк-рэп егетләре! Татар панк-рэп егетләре? Фәрхәт, мин куркам. Нәрсә соң ул татар панк-рэп? Хәзер күрербез. Yeah! Болар профессионаллар. Мин эшне бетердем, проходныйына чыктым, чепокка кереп чыктым, салдым-салдым ясадым! Сыйким, сыйким! Салдым, салдым! Әйттем ич, профессионаллар. Сал миңа, мин эчәм! One, two, өч. Стоп, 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 стоп. Исәнсез, кадерле дуслар. Бүген безнең кунакта Татарстанның ат казанган музыкаль критигы Андрей. Менә татар панк-рэп музыкада яңа юнәлеш. Бер-ике сүз әйтеп китегез әле. Татар панк-рэп Татар панк-рэп ул э, безнеңчә тирән мәгънәле, төрле яктан алынган иң яхшы ысуллар гына тупланган бер моңлы, яңа музыкадагы яңа моңлы юнәлеш. Сыйким, сыйким! Салдым, салдым! Искиткеч! Сәлам! Come on! Без беренче татар панк-рэп төркеме, йоу! Күзлекле үрдәк! Бак, бак, бак! Бу безнең беренче трек! Әйдә әле, куй музыканы. Музыканы. Диджей Шмаль. О, диджей Шмаль! Киттек бергәләшеп! Мин клубка кердем һәм сине күрдем. Син шундый матур кыз. Яныңа килдем, аркаңны күрдем. Сиңа сәлам дидем, ә син миңа панк! Панк! Син тыңлыйсың күзлекле үрдәк. Димәк, син әзрәк. Э, ничек? Хәтерлисезме, без сезгә Марат Башаровның татарча сөйләгәнен күрсәткән идек. Ул татарча җырлый да белә икән. Хәтта клип төшергәннәр. Каршы алыгыз, чып-чын татар телевидениесендә төшерелгән клип. Бу клипта сез Марат Башаровның саф татар телендә җырлаганын ишетерсез. Эй, дускаем, буең зифа. Шаккаткыч видеоэффектлар. Google сайтындагы тәрҗемәчене куллану. iPhone 4S. А, юк, юк, iPhone 4 кенә икән. Татар клипларында бер дә кулланылмаган оригиналь бию һәм тагын бер тапкыр супер видеоэффектлар. Иртүк, салкын кышкы көндә Марат Башаров, ниндидер апа һәм иске фильмнарның геройлары Если б я был султан, я б имел трех жен. ТНВ каналының яңа клибында. Фәрхәт, ә син моңлы җыр тыңлыйсың килсә, кайда тыңлыйсың? Концертта, ә син? Кибеттә. Яшынлап яшәргә. Әйтер сүзләрем булганга чыгам тагын сәхнәгә. Юк, абый, сәхнәгә чыгарга кирәкми. Сәхнәдә болай да сезнең шикеллеләр күп инде. Димәк, сез менә ипилек җырладыгыз, сөтлек җырладыгыз, майлык җырладыгыз. Ну менә аракыга җитмәде, әз генә җитмәде шул. Бу абзыйның яше олы булуына карамастан, хатын-кызларга күзе төшә. Бу апаның күте матураймы? Нинди апаның? Миңа да күрсәтегез әле. Менә бу апаның. Бу апаның күте матураймы? Ну, сасыдыр ул, блин. Афәрин сәхифәсе. Бүген безнең кунакта чит илдән килгән кыз. Кайсы илдән икәнен белмим, ләкин Африка якларыннан дип уйлыйм. Инде Яки Африка Ам- инде тагын. Африка. Ул сине яратадыр да әле. Каян- Мин сине яратам диеп тә әйтәдер. Шулаймы? Каян беләсең? Кемгә сөйлисең син? Юк, чын- Алдакчы. Юк, Чын Чыннан да карагыз. Мин син яратам. Мин син яратам. Мин син яратам. I love you. Гафу ит. Дускай, рәхмәт сиңа, чөнки син Фәрхәт һәм Фәрхәтне карыйсың. Ә инде унсигезенче чыгарылыш кайчан чыгачагын беләсең килсә. Фәрхәт сызык Фәрхәт нокта ру сайтына рәхим ит, анда бөтенесен дә белерсең. Ә инде татар эстрадасы турында гомумән мәгълүмат алырга теләсәң, Тамаша нокта ру сайтына кер. Һәр пәнҗешәмбе саен Аутхолл клубында без бергәләшеп бии алабыз, ял итә алабыз, кил, онытма! Хәтерлисезме, без сезгә Татар Башировның. Кем әле ул? Марат. Фәрхәт. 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 Әйдә якынрак. Фәрх. Нишләп тыңлап? Фәрхәт. Әйдә тагын бер тапкыр.